Акбарс клубы базасындагы боз күзгедәй шома һәм ялтырап тора. Спортчыларның хәрәкәтләрендә төгәлсезлекләр бар әле. Чөнки бу 3 айга сузылган җәйге ялдан соң беренче ачык күнегү. Хоккейчыларның үз киемнәрендә номерлары булмаса да, һәркем алда торган максатларны төгәл белә. Станислав Галиев яңа уенчылар исемлегендә булса да, үзен чит-ят кеше итеп тоймый. Узган сезоннарда Акбарс данын яклаганы бар аның. Хәзер ул хатирәләрне яңарта. Очень рад и счастлив вернуться. Акбарслар өчен уйнаячагыма бик шатман. Үземне моннан китмәгәндә кебек хис итәм. Барысы да үз өемдәге сыман. Бераз үзгәрешләр бар инде, ремонт ясаганнар, күнегүләргә килгәндә куелган план буенча эшлибез. Тир түгеп, яңа сезонга әзерләнәбез. Бурычлар яхшы аңлашыла. НХЛ йылдызы Александр Радулов та Акбарс киемендә. Ул Казан клубы белән 2 еллык килешү имзалаган. Аңа зур өметләр баглыйлар. Шулай ук Мәскәү Динамосында чыгыш ясаган Вадим Шипачев белән Вячеслав Войновның да Казан клубына күчүе күпләрне гаҗәпкә калдырды. Спорт карьерасын төгәлләргә торган Данис Зарипов та 1 елга килешүне озайтып, сезон башланганчык җанатарларны шатландырып куйды. Ул Гагарин кубогын яулагач кына китәргә тели. Сүз уңайыннан бу көннәрдә аның катнашындагы роликта дөнья күрде. Акбарс белән Олег Знарок остазлык итәчәк. Ул Россиядә дан шөһрәт казанган тренерлардан санала. Аның җитәкчелегендә ил җыелма командасы Олимпиада дөнья чемпионатында катнашуы мәгълүм. Хәзер Акбарсны җиңүгә рухландырачак. Моннан тыш бу көннәрдә Зиннатулла Билетдинов та Акбарска кайтты. Ул хәзер клубтагы башкарма директор киңәшчесе. Аның һәр киңәше алтынга тиң ди Олег Знарок. Искиткеч зур җаваплылык хисе тоям, чөнки бөтен Татарстан бер команда өчен җаната. Монда безгә яшәү, шөгыльләнү өчен шартлар югары дәрәҗәдә. Әйе, хоккейчылар составы көчле. Без җиңүгә ирешү өчен тренерлык эшендә Зиннатулла Билетдинов белән хезмәттәшлек итәбез. Ул бик тәҗрибәле, Акбарсларны яхшы белә. Аның киңәшләре файдага булачак. Бүген команда саклану, һөҗүм итү алымнарын шомарта. Август башында Акбарс Әлмәттә Нефтяник командасы белән иптәшләрчә уен уздырачак. Аннары Нефтехимик һәм Спартак белән ярышып карарга җыйналар. 3 сентябрь көнне Акбарс КХЛдагы яңа сезонда беренче рәсми уенны Мәскәү Динамосына каршы үткәрәчәк. Инде менә монысы Акбарс хоккей командасының кубоклар күргәзмәсе. Казан клубының төрле елларда ирешкән уңышларын шушыннан күреп аңларга мөмкин. Әлеге кубокларны санау өчен дә озак вакыт кирәк. Иң уртада Гагарин кубогы. Менә монысы Акбарс хоккей командасының 2018 елда Гагарин кубогын яулап фотога төшкән иң шатлыклы мизгелләре. Быел да максатлар бик зурдан. Бу сезонда Гагарин кубогын яулап тагын фотога төшкәннән соң аны урнаштыру өчен менә шундый буш урында әзерләп куйганнар. Татар бәхетне юрап китерә дип юкка гына әйтмиләр күрәсең. Илдар Сафиуллин, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.